Rayonga bәя сезнең ничек эшләвегезгә карап бирелә. Район башлыгы эшмәкәрләр белән очрашуны шулай дип башлады. Эшмәкәрләр яңа эш урыннары тәкъдим итә, салым түли, районга инвестициялар кертә. Районда 545 кеше һәм урта бизнес субъекты теркәлгән һәм 852 үз мәшгуль исәпләнә. Башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Рамил Мөхсинов эшмәкәрләр эшчәнлеге белән таныштырды. Беренчедән инде ул аралашу, икенчедән без аларга булган бөтен республика программаларын, федераль программаларны, үзебезнең районда булган мөмкинлекләрне бөтенсендә ачык иттереп ачып әйттек. Бу очрашулар алар бик тә кирәк. Бик тә кирәк ике якка да, безгә дә, аларга да. Эшмәкәрләр әйбәт эшләсәләр, кеше димәк зарплата ала, аларның гаиләләрендә ашарга эчәргә була дигән сүз. Ә безгә налоглар килә. Түбән салым инспекциясе вәкиле салым түләүнең гадиләштерелгән ысулы АУСН үзенчәлекләре турында сөйләде. 2023 елның 1 гыйнварыннан социаль иминиятләштерү һәм пенсия фондлары берләшә. Эшмәкәрләргә берләшү нәтиҗәләренең нәрсәдә чагылачагы турында да мәгълүмат җиткерелде. Җирлегебездә эшләүче банк вәкилләре өстенлекле программалар белән таныштырды. Информация, мен, например, үземә бик күп информация алдым. Банклардан әллә ни программалар бар икән, налоговыйдан әллә ни программалар бар икән. Шулай пенсионный фондта бик кирәкле очрашу. Теге һәрбер кеше үзенең, урыслар әйтмешли, в собственном соку варится. Бөтен әйберне белеп тә бетереп булмый. Барыр менә шундый очрашуларда ул кешегә барыбер ниндидер этәргеч тә була. Берсен-берсе күрәләр, берсен-берсе таныйлар. Әле мин менә монда сөйләгән әйберләрне күбесен белмидем. Әллә нидә эшлиләр икән безнең районда. Монда очрашу бик кирәк. Беренчедән инде без информация алдык. Икенчедән инде ничектер берләшү. Чөнки шушындый авыр моментларда бит инде менә без үзебез генә түгел икәнебезне сизәбез. Ниндидер атта поддержка бар икән безне сизәбез. Аллага шөкер эшләр бара. Менә форсаттан файдаланып шуны әйтәсем килә инде. Мин менә эшчәнлегемне киңәйтәсем килә һәм миңа бизнес партнер кирәк иде. Цифрлаштыру чорында яшәсәк тә җанлы очрашулар кирәк. Очрашу шундый фикер калдырды. Район башлыгы белән очрашудан файдаланып, бизнес вәкилләре үзләрен борчыган сорауларны да җиткерде. Сөйләшү чәй табын артында дәвам итте. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.